Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Рәсми мәгълүматлар буенча Кемеровда үлүчеләр саны 64-кә җитте. Иртәгә илдә матәм көне игълан ителде. Татарстанда сәүдә үзәкләрен тикшерәләр. Безнең иҗат төркеме һәм шәһәрдәшләр бәйсез тикшерү үткәрде. Бүген Камал театрында Тонтана республика премияларын тапшырдылар. Чаллы театр артистлары нинди әсәрләр тәкъдим итте? Кемеровда булган фаҗига уңайыннан иртәгә Россиядә матәм көне игълан ителде. Соңгы рәсми мәгълүматларга караганда, Зимняя Вишня сәүдә үзәгендә вафат булучылар саны 64-кә җитте. Шәһәрдәшләр дә Кемеровда яшәүчеләрнең фаҗигалы төстә вафат булучыларның туганнарының авыр кайгысын уртаклаша. Иртәдән үк чиркәүләргә сәүдә үзәкләре янына чәчәкләр, уенчыклар китерделәр. Чиркәү һәм мәчетләрдә вафат булучылар рухына багышлап дуга укылды. Бүген кич мэрия янында һавага ак шарлар очырдылар. С мужем мы пришли, потому что детей очень жалко. Это вообще трагедия, общая наша трагедия. Это дети, умерли столько детей, это вообще жалко. Әгәр Зимняя Вишня сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләр үтәлгән булса, корбаннар саны азрак булыр иде яки бөтенләй булмас иде дип саный күп санлы белгечләр. Мондый фаҗигаләрне кабат булдырмас өчен Татарстанда сәүдә үзәкләрен тикшерә башладылар. Безнең иҗат төркемендә берничә сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең үтәлешен тикшерергә булды. Тулпар сәүдә үзәгендә безне баш инженер каршы алды. Бинада күп кенә эшмәкәрләр берничә еллар буе эшли. Алар да кагыйдәләрне яхшы белә. Ул бу килеп чыкса ярдәм итәргә әзерләр. Кемеровда булган фаҗигадан соң сатып алучылар да игътибарлырак була башлады. Жүгерәсең, жүгерәбез инде. Булышасызмы килгән кешеләргә? Булышырга инде. По лестнице к выходу. Сәүдә үзәгендә даими рәвештә эвакуация уза. Бинада янгын сөндерү җайланмалары, янгынга каршы пәрдә дә бар. Янгын чыга калса, сигнал автомат рәвештә үзәк диспетчер хезмәтенә бара. У нас проводится эвакуация из объекта раз в квартал. Ежемесячно у нас проверяется система АПС, система пожаротушения с составлением актов, с записью журналами. Значит, эвакуация производится непосредственно в рабочие дни с максимальным нахождением людей на объекте. Бинада дистәләрчә эвакуацион чыгу юлы, янгын вакытында лифт автомат рәвештә сүндерелә. Эскалаторлар эшләүдән туктый, чыгу юлына таба яшел уклар буенча барырга мөмкин. Һәрбер бинада да эвакуация планы бар. Аның белән янгын булмаган очракта да танышырга кирәк. Биредә барлык чыгу юллары күрсәтелгән. План буенча бинаны тизрәк ташлап чыгарга мөмкин. Зәп бистәсендә урнашкан орбита сәүдә үзәгендә икенче ситуация. Павильоннарның кайберләре эшләми. Администрация вәкилләре юк. Безне эвакуация юлын күрсәтә алмаган сатучы каршы алды. Может, здесь, я не знаю. Охранника нету? Охранника тоже нет. Тоже нету. Без эвакуацион чыгу юлын үзебез эзләдек. Беренче катта ишекләр күп, адашу ихтималы да бар. Эвакуация планы исә ишек янында гына эленгән. Тимер ишек өстән каптырылып куелган. Янгында балалар яки кыска буйлылар йөгереп чыга башласа, буйлары җитмәс иде. Вот смотрите, эвакуационный выход. И он закрыт. Шәһәрдәшләр сәүдә үзәкләрендә үзләре дә бәйсез тикшерүләр уздыра башлады. Нәтиҗәләрне социаль челтәрләрдә урнаштыралар. Бу видеоны Омега үзәгендә төшергәннәр, эвакуацион чыгу юлы бикле. Тиздән тикшерүләр башланачак, сәүдә үзәкләре моңа җитди карап, барлык хаталарын да төзәтер дип ышанасы килә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Укучыларның язгы каникуллары башлану уңаеннан шәһәрдә куркынычсызлык чаралары көчәйтелде. Бүген бу хакта хакимияттә сөйләштеләр. Мәгариф һәм яшьләр белән эшләү идарәсе башлыгы Венер Харисов белдерүенчә, Кемеровдагы фаҗигадан соң балаларның төркемләп кайда булса чит җиргә барулары катгый контрольдә тотыла. Рөхсәтне республика мәгариф министрлыгы гына бирә ала. Чаллының барлык мәктәпләрендә куркынычсызлык техникасы буенча инструктажлар үткәрелде. Мәгариф идарәсе сәүдә үзәкләрен һәм халык күп була торган урыннарны тикшергәндә дә катнаша. Должны быть доступ выхода детей, пожарные выходы должны, вот как в том случае Кемерове, захламлены там или закрыты, вот эти все должны быть открыты. И каждый человек, который, ведь работники в этом же зале, они же ответственны за жизнь и здоровье детей, они должны понимать, что если 100 детей в этом кинозале находятся, они должны знать, как их правильно эвакуировать. Венер Харисов сыйныф җитәкчеләренә балалардан 1 минутка да аерылмаска
Кыска кушам, койда булса барганда 10 баладан артык җыелса, ярдәмгә ата-аналардан тагын бер кеше алырга кирәк. Моннан тыш мәктәпләрдә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы өйрәнүләр уздырачак, эвакуация ишекләре тикшереләчәк. Укучыларны куркыныч хәл туганда ничек бинадан чыгарга өйрәтергә тиешләр. КАМАЗның ремонт инструменталь заводына 45 ел тула. Әризда беренче көннән автогигант өчен инструментлар һәм запас частьләр ясала, технологик җиһазлар ремонтлана. Бүгенге көндә заводның визит карточкасы булып уникаль кисү инструментлары һәм оригиналь җайламалар тора. Иртәгә КАМАЗ мәдәният сараенда заводның 45 еллыгына багышланган тантаналы бәйрәм булачак. Иртәгә Чаллының Ак мәчетендә балалар арасында Коръән уку бәйгесе узачак. Онда 15 яшькә кадәрге кызлар, малайлар катнаша. Бәйге республика күләмендә үткәрелә. Коръән укуда үз осталыгын башка төбәкләрдән килүчеләр дә күрсәтә ала. Конкурс иртәнге сәгать 9-да башлана. Теркәлү өчен алданрак килергә кирәк. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бу минутларда Камал театр сәхнәсендә тантана республика театр премияләрен тапшыру барам. 11 номинациянең икесендә финалга безнең Чаллы татар театры артистлары да чыкты. Яратылмыйча калган ярлар спектаклендә төп рольне башкарган яшь актриса Гөлинә Минһаҗева дебют номинациясендә премияга дәгъва итә. Бүгенге абнашлар, мин сезнең белән саубуллашам, исән сау булыгыз. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның өстәмә концертлары 10-11 апрель Сора Садыкова концертлар залы. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.